Тапшыруыбызның чираттагы котлау хатын без Балакова шәһәреннән алдык. Аны безгә тугрылыклы тамашачыбыз Динә Мияссәр кызы Сулейманова язган. Мин гомумән үземне бәхетле кешеләр исәбеннән саный алам, чөнки бу тормышта ялгыз түгел. Авыр чакта таянырдай дуслар булса, димәк, син дөрес яшисең дия иделәр элек. Бүген үз тирәмә карап шатланам, димәк, дөрес яшим, дип башлаган үз котлау хатын Динә апа. Бүген 4 декабрьдә бердән 2 якын дустым матур туган көннәрен каршылыйлар. Беренчесе аның Арифуллина Наилә Рәис кызы. Ул Вязовый гай авылында 3нче бала булып гаиләдә туа. Шин авыл хатын кызы дип атап китәр идем мин аны. Бер эштән дә курыкмый торган булып үсеп, ул яшь чагында әтисе Рәис абый белән комбайнда урап уру өстендә штурвальный булып эшли. Тырышып хезмәт итүе аңа уңышлы килеш мәктәпне тәмамларга комачауламый. Без аның белән 8нче сыйныфны тәмамлагач, җәйге ял көннәрендә таныштык. Наилә безнең авылга туганнарына кунакка килгән иде ул чак. Шушы очраклы килеш танышуыбыз 40 еллык дуслык мөнәсәбәтенә әверелде. Улыгайгач, тормыш корганда язмыш безнең юлларны әзрәк айырып торды. Чөнки икебез төрле якта идек. Ләкин язмыш дигәннәре барыбер аннары Наиләне Балаковага китерде. Шул чак мин нык куандым. Шатлыгым эчемә сыймый йөрдем. Ят шәһәрне дә белмәгән дустымны мин үз яныма дәшеп алдым. Һәм без бер-беребезгә терәк булып, бер оешмада эшли башладык. Икәү аңа да, миңа да җиңел булды. Бүгенге көндә без икебез дә инде лаеклы ялда. Наилә дустым 2 бала анасы. Кызы Гүзәл үз гаиләсе белән Балаковада яши. Улы Ринат ераграк. Илебез башкаласы Мәскәүдә гаиләсе белән гомер кичерә. Дустымның иң олы байлыгы 2 оныгы бар, Руслан һәм Тимур. Берсе генә кызганыч. Бу татлы оныкларының бәхетен ул ялгыз канат кагып татый. Язмыш дигәннәре тормыш иптәшен нык авырудан соң тартып алды. Кайгысын җиңеп чыгарга аңа шушы бала оныклары ярдәм иттеләр. Кадерле дустым, чын күңелдән матур бәйрәмең белән котлыйм. Алда да әле бик күп еллар синең белән аралашып яшәргә язсын. Мин сине бик нык яратып хөрмәт итәм. Якын дустым, синең туган көнгә бүләк итәм шигырь юллары. Гел шатлыкта гына узсаң иде сикәлтәле тормыш юлларың. Бу тормышның дустым үз законы. Таләпләре аның бик кырыс. Табаласың икән бәхетеңне, югалтмаска аны син тырыш. Тынычлыгың булсын күңелеңдә, эшләрең дә барсын, гөрләсен. Гомер буе синең йөрәгеңдә яшәү дәрте сүнми дөрләсен. Кояшлы көн телим сиңа дустым. Болытларны куып, таратып, яши әле алда гомер барда якын дуслар булып яратып. Хөрмәтле Наилә Рәисовна, туган көнегез мөбарәк булсын. Бәхетле булып алдыда яшәгез. Ә хәзерге җыр бары сезнең өчен яңгырый. Yazda түгел, күздә түгел, кыш көне син тугансың. Аппак карлар кебек үзең шундый шибәр булгансың. Карлар ява, синең туган көнеңдә бәхет шатлык кызын гомер бирсен Ходай үзеңә. Карлар ява, синең туган көнеңдә бәхет шатлык кызын гомер бирсен Ходай үзеңә. Син шибәрдә ясап куйган шикелле, яшь гомерләр үтеп бара, кайтарлы икелле. Карлар ява, синең туган көнеңдә бәхет шатлык кызым гомер бирсен Ходай үзеңә. Карлар ява, синең туган көнеңдә бәхет шатлык кызым гомер бирсен Ходай үзеңә.
Шатсын емілі өтсін сенің туған күнлерің, иминлікте, исәнлікте өтсін ләғ өмірлерің. Қарлар ява, сенің туған күніңде, бәхіт шатылы қызым ғұмыр берсін Құдай өзіңе. Қарлар ява, сенің туған күніңде, бәхіт шатылы қызым ғұмыр берсін Құдай өзіңе. Қарлар ява, сенің туған күніңде, бәхіт шатылы қызым ғұмыр берсін Құдай өзіңе. Қарлар ява, сенің туған күніңде, бәхіт шатылы қызым ғұмыр берсін Құдай өзіңе. Қарлар ява, сенің туған күніңде, бәхіт шатылы қызым ғұмыр берсін Құдай өзіңе. Қарлар ява, сенің туған күніңде, бәхіт шатылы қызым ғұмыр берсін Құдай өзіңе. Бәхіт шатылы қызым ғұмыр берсін Құдай өзіңе.